Рушуга мәктәбе базасында Советлар Союзы геройы Петр Днепров истәлегенә традицион ату ярышлары үтте. Быел әлеге бәйге 8-нче мәртәбә үткәрелде. Укучыларны Рушуга мәктәбе директоры Фирдәүс Фәрхетдинов сәламләде һәм бәйгедә уңышлар теләде. Шушы соревнование булачак 20 секундна тот булар. Инде җирдәгендә булачак. Бу мероприятиеларны, соревнованиеларны шушы дастав руководствосы нигезендә үткәрәбез. Бу елда үтә торган безнең соревнованиелар. Ярышларның программасы буенча катнашучылар авыл һәм мәктәп музеенда булдылар. Бәйгедә 10 команда, 34 спортчы катнашты. Беренче урынга Рушуга мәктәбе командасы чыкты. Икенче урында Татшура мәктәбе командасы. Мөслим техникумы командасы 3нче урынга лаек булды. Я на таких соревнованиях в первый раз, но из винтовки я уже стреляла. Надеюсь, что у меня все получится, и всем, кто участвует, желаю удачи. Мындай ярышларда беренче тапкыр катнашам. Мында егетләр, кызлар бик яхшы аталар. Мин исемдә әйбәт атыр дип ышанып калам. Мин винтовкалардан әйбәт атам, бу ярышларда җиңәм дип уйлыйм. Шәхси зачетта кызлар арасында Рушуга мәктәбеннән Надежда Кривошеева беренче, Арина Басорина икенче, Мөслим техникумыннан Альбина Хисамиева 3нче урында. Егетләр арасында беренчечлектә Рушуга мәктәбеннән Руслан Петров, Михайловкадан Эльвир Ихсанов һәм Мөслим гимназиясеннән Ренат Мингәриев. Командаларга грамоталар һәм кубок тапшырылды. Призерларга Дасаф оешмасы әзерләгән истәлекле бүләкләр бирелде. Рушуга мәктәбе администрациясе ярышларны үткәрүдә ярдәм күрсәткән Ирек Захидуллинга рәхмәт белдерә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.